Тапшыруыбыз Мәмбәт авылында үткәрелгән шәҗәрә байрамына арнала. Һәм мәмбәттәр был яһәттән байрамга әзерләнү яһәтеннән үзләренең ырыудаштары, олатайлары, менә бында мин укып үтәм, Арыф Мөхәммәд Зәйнулла улына, Мөхәммәд Яр Габделнафиқ улына, Мөхәммәд Шафиқ Исәм Дәүләт улына һәм Акмалетдин хәзрәт Габитовтарга бурыслылар, рәхмәтлеләр. Уларның язмаларын туплап һәм үзе белгәннәрне үстәп, Ишан авылы, хәзер ул авыл беткән инде, хәзерге Ырымбур өлкәһе Кыландык районындагы авылда Мустафа Ишан Мәмбәтов ошо шәҗәрәне төзей. 59 яшендә 1928 елда ул аны төзеп бетә. Кулъязма рәвешендә һакланган был кумарткы уның улы Габделвәкил Мустафа улы Мәмбәтов һаклана. Һәм был кумарткага 65 елда шагыйрь, күренекле безнең әдибебез Кадим агай Аралбаев барып юлыга. Әйткәндәй, ул үзе Мәмбәттең токымынан. Менә ошо Мәмбәттең шәҗәрәһен ул 64-65 еллардан бирле 300 елга якын өйрәнеп, мәкаләләр язып, төрле яктан менә аны быел ул Башкортстан китап нәшриятында китап итеп бастырып сыгуга әзерләп, менә ул дөнья күргән кумарткы. Менә бында язылган хәзерге телгә Кадим Аралбаев кайтармаһында һәм аңлатмаһында әзерләнде дип. Шәҗәрәне нәшр итү сыгымдарын Хайбулла районы Макан авыл хакимияте капланы. Мәмбәт авылы Макан авыл хакимиятенә карай һәм мәмбәттәрнең мәнфәгатен кайгыртып, авыл хакимияте был сыгымды үз өстенә алуы әлбәттә тәрән символга ия, бик мактауга лаеклы күренеш. Менә был кумартканы әйтергә кирәк, бик бай кумартка дип шунда ук бында халык иҗаты буенча, этнография буенча, халыктың тарихына бәйле төрле мәгълүматлар бик менә халык телендә ничек хакланган шулай язылган. Был китапты, был кумартканы заманында мәрхүм галим Әннур агай Вахитов халык романы дип атаган хатта, һәм ул тулыгынча хаклылар. Мәмбәттәргә эйәреп, бәлки башка авылларда да менә ошондай халыктың хәтерендә хакланган мәгълүматларны, риваят, легендаларны һәм гомумән халык хәтерендәге хазиналарны, шәҗәрәләрне туплап, авыл хакимиятләре сыгымын менә мәмбәттәр һәм өлгө бар, каплар, бәлки ошондай китапларны сыгарганда әлбәттә насар булмасын дигән уйда бар. Әлбәттә бу осракта безнең күренекле тарихчы галимебез Әнвәр Закир улы Әсфәндияровтың Башкортстан авылларының тарихи хезмәтләре бик зур ярдәм күрсәткәне шикһез. Сүземне тәмамлап, хөрмәтле тамашачылар, мин сезгә Мәмбәт авылында үткәрелгән байрамды, шәҗәрә байрамын карарга тәкъдим итәм. Рәхим итегез. Хайбулла районында Таналык елгаһы буенда урнашкан Мәмбәт авылына нигез 18 буаттың тәүге яртыһында һалынган. Ер һавының кадерен белгән, ата-байталарының тарихын хөрмәт иткән, эш һөяр, ихлас күңелле халык яшәй бында. 1921 елгы йот, ватан һугышы шул еллардагы аслык байтак гомерне алып киткән. 21 елгы йотка тиклем Мәмбәттәр 200дән ашу йорт булып яшәһә, 1928 елда 126 ян исәпләнгән. Шәҗәрә байрамы ата-олатайларның истәлеген хөрмәтләп, Мәмбәттең һәм аның улы Исәнголдың каберләренә мәрмәр тактаташ куюдан башлануы ысын мәгънәдә халык рухындагы күренеш. Мәмбәт үзенең балаларына ер-һауның, туганлыктың, нәселдең кадерен белү күк изге тойгыны васыят итеп калдырган. Өс хатыны бәгъзе вакыт дулашып киткәннәрендә, "Ой, нигә дулашаһыгыз? Мин һезләрне катын һорап алганым юк. Миңа яңгыз катын да итә. Һезләрне нәселем күп булһын дип алдым" дип әйтә торган булган. Хәрбиләр, укымышлылар, саудагәрләр һәм башка өлкәләрдә күренекле шәхесләр күп был токымда. Айрылса, икенче катыны Хәйле кайдан туган улы Исәнгол зур шөһрәттәргә кадана. Ысын мәгънәһендәге был халык батыры ер-һавын, халкын курсалап зур егетлектәр эшләгән. Исәнгол майор 12 башкорт кантонына попечитель булып торган. Турамын тимәгән, халкынан айрылмаган, хәүфле мәлдәрдә бөтә яуаплылыкты үз өстенә ала торган булган, халкының мәнфәгатеннән бер мыскалда ситкә тайпылмаган. Мәмбәттәр бүген дә Мәмбәт Исәнгол аталары менән горурлана.
Мәнбәттәрҙең һәр байрамы Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булған ауылдаштарын иҫкә алыуҙан башланыуы ла традицияға әйләнгән. Бына ошо урындан башлануы белән байрамдың ул осраклы түгел. Без бүген яшәйбез икән. Безнең авылыбыз бар икән. Яу кырында калган кешеләрнең гомере аркасында безнең яшәүбез һәм уларның гомерен безнең дәвам итүебез. Мең 1994 елның 2 июле мәнбәттәр өсөн тарихи көн. Был көндә улар беренче тапкыр мәнбәт шәҗәрәһе байрамына йыелды. Төркем булып Мәнбәтовтар, Кайыповтар, Рәхмәтовтар, Габитовтар һәм башкалар кыскаһы мәнбәттең токымдары Сабыр Таналык елгаһы буена саукалыкка, байрамга агылды. Getirmezler daha. Сәхнәгә мәнбәттәрҙең бөгөн иң оло яшьтәге олаталары, ил ағаһы, 82 йәшлек Усман Олатай Мәнбәтов күтәрелә. Ир балалар тыуып торһа, ырыу ағасы ҡоромаҫ. Бөгөнгө көндә мәнбәттәрҙең иң йәш ир балаһы Илгизәр Әхтәм улы Ғәбитов, Мәнбәттең улы Ғәбит Батыр тоҡомонан. Ҡайыпов Һиҙиәт Әйүп улы әле генә әрме хеҙмәтенән ҡайтҡан. 18-19 быуаттарҙа мәнбәттәр араһынан бихисап хәрбиҙәр сыҡҡан. Иҫәнғол майор тураһында алдараҡ әйтеп үтелгәйне инде. Ил һаҡсыһы вазифаһына элек-электән ихтирам менән ҡарап өйрәнгән мәнбәттәр бөгөн дә традицияға тоғро ҡалалар. Аямаған йәнен, түккән ҡанын, һис бирмәгән башҡорт Уралын. Майдан аша байрамды йәмләп, һыбайлылар эскадроны үтеүе, ил һаҡлап яуға сапҡан атай-олатайҙарҙың рухы алдында баш эйеүҙә ул. Маҡан ауылы хакимиәте башлығы үҙе Мәнбәт ауылы егете Шафиҡ Әхмәт улы Ҡарабаев шәжәрә байрамын әҙерләүҙә ихлас ҡатнашҡан ауылдаштарына, район һәм республика етәкселегенә рәхмәт әйтте. Бөгөн быуын байрамы, бөгөн быуындарҙың осрашыуы. Әлбиттә, беҙҙең ҡылғандарыбыҙ, ҡылыҡтарыбыҙ ваҡыт шаһит. Баһа бирә беҙгә тарих. Был байрамды ойоштороуҙа рәхмәтемде әйтер инем
Ошо авылда яшаган халыкка. Башкортстан Республикаһы Диния назараты мөфти Нурмөхәммәд хәзрәт Нигъмәтуллин мәнбәттәрҙе шәҗәрә байрамдары менән котлап вәғәз әйтте. Аят укына. Кадерле тугандар, аралдаштар, достар, таналы кауның ошо ямлы тугайында йыйылган улы йыйыныбыз сагыштырмаса яшь, нибары 300 елга якын дәвер. Башкорт тарихында Мәмбәт һәм уның исеменә бәйле авыл 18-нче буат башынан билдәле. Күренекле шагыйрь Кадим Аралбаев Мәнбәттең 8-нче буын токымы. Мәнбәттең улы Рәхмәтулла, Рәхмәтулланан туа Аралбай. Менә ошо Аралбайдан килә Кадим агайның фамилияһы Аралбаев. Әлбиттә, был байрамда әзерләүдә катнашу, китап сыгару аның туранан-тура yeğenlik бурысыла. Бұл шәжәрә байрамына біз нык кына әзерләндек. Мин инде менә бұл шәжәрә менән 30 ел шөгыльләнәм, диплом эшен яздым. Ошо Мәнбәт шәжәрәһендә башкорт халык иҗат итгән темага 68 елда. Менә шул елдардан алып шөгыльләнәм. Менә бүгенге көндә инде китап итеп сыгарарлык. Иншалла халыкка китапты кире кайтардык ырудаштарыбызга. Гайса Хөсәйнов академигыбыз шәжәрәне бик зур баһаланы. Ул башкорт халык иҗатының birinci tomunda yazıp çıktı bu turla. Mana şejerenin unikal kumartkı buluğu hakkında. Bunun tege boğundardı şulay ezmezlikli tezip yazığı, arudun yıl yazma hatip bik yugar bahalanı. Мәнбәт üze üsergen arudun starşinağı Habır Kutlumbetov, Habır Batır'ın ulluqqa algan malayı bula. Мына шу Хакмар буйында Елайыр урмандарының ышыгында яткан Хабыр авылында тәрбияләнә. Мәнбәт уны ир еткерә Хабыр, кәләш алып бирә. Баймак районының хәзерге Юмаш авылынан Хагындык дигән уның беренче катыны. Шул Хагындыкка өйләнеп, ул уның менән дөнья көтә башлай Хабыр авылында. Унан инде балалары ишәеп китә, уның үз катынынан 14 бала. 8 ул 6 кыз. Менә шуларны тәрбияләп, ул үзе вафат булганга тиклем Аюлы тамагында, Быдалык елгаһына куйган Аюлы тамагында яшәй. Балаларын укыта. Ул һәр вакыт мулла тоткан, мулланнан айрылмаган. Уның муллаһы хәзерге Ырымбур өлкәһе Каргалы авылынан була. Шунан Мәнбәттең үҙенән күрмәксе уның бөтә балаларла Рәхмәтулла абай, Сайфулла абай, Исәнгол майор, улар бөтәһе мулла тоткандар. Адактан инде менә үзләренең ырыуында муллалар барлыкка килә инде, үсеп сыга. Зәйнулла Ишанда укыган, Баймак районында хәзерге Муллакай авылында Габдулла мәдрәсәһендә укыгандар. Юлык мәдрәсәһе данлыклы булган, шунда укып Мәнбәт балалары үзләре балалар укытканнар. Менә бұл безнең кулдагы шәҗәрә китабында бик күп исемдәр бар. Казак далларында мулдакалык иткән мөгаллимдәр безнең ырудан. Шуннан һуң икенче бер нәмәне әйтеп китәм мин укымышлык хакында. Мәнбәт ыруының кызлары кайда гына килен булып төшәләр дә үзләре мөгаллимәлек иткәннәр. Менә шуны шәҗәрәнең авторы Мустафа Мулла Мәнбәтов һәр беренең исемен язып китә. Мәнбәт ыруынан бик күп данлыклы кешеләр сыккан. Куандык старшина, менә хәзерге Куандык районы бар бит инде. Исәнгол үзе генерал-губернатор Перовскийда хезмәт иткән, Сялковскийда, уларның тукымдары Әхмәт Язари, Хараунжи һәм башка бик күп нидер ырудаштарыбыз Акмәсет һугышында катнашалар. 1212 елгы һугышта катнашкан безнең нидер ырудаштар. Рус-төрек һугышында, унан Рус-япон һугышында катнашып кайткандар. Ырудың курайсылары булган, данлы курайсылары Габдулнафик дигән безнең бер ата-бабабыз китап күсерү устаһы булган. Ул менә шулай 6 бармак калынлык китаптарды күсергән гарәпсәнән, үзе бик яхшы белгән, разбирас иткән иде. Шуларны китап күсерткәннәр бик күпләп Габдулнафиктан.
Габдуллафик кулуста hala булган көмеш эшләгән үзе. Ул бик кирәк күренеш, көмеш яһау. Шуннан инде ней көмеш балдактан үтә атырлык оста булган. Шундай кошсылар булган, бүркүтчеләр, казак далларына сагарып бүркүт хатканнар өйрәтеп менә шундай. Кыскаһы, арудың бай традицияларын дәвам итүче менә яшьләр бүген шуларга арубыз хакында һөйләп, тарихты тапшырабыз. Мәмбәт шәҗәрәһе байрамында ил агаһы Усман Олатай Мәмбәтовтың ил ияне Илгизар Габитовка ару шәҗәрәһен тапшыруы тәрән мәгънәгә ия. Тарихты һаклагыз дигән васыят һүзе ул. Мәмбәттәр үзләренең эш һөяр авылдаштарын, хезмәт алдынгыларын һәр байрам һайын хөрмәт итә килә. Һәм Мәмбәт шәҗәрәһе байрамына күренекле авылдаштарын, хезмәт кешеләрен алга сыгарып, аларга баш ию, кул сабу был байрамга ямь өстәне. Аралдык язда, авылдаштарның күнәл күтәренкелеге башкорт халкының борынгы ялалары нышлы икән. Бал сыгылта югары сыйфатлы ит, сөт, юн күтәреп бирергә күз беребез. Күнгә ялдарда Мәмбәт авылында күпләр яны өйр туйланы, яны клуб халынды. Мин ишаным, бүгенге авылдарлыктарды энеп сыгырабыз. Макан совхозы директоры Александр Николаевич Малимоновтан Мәмбәттәрҙе хөрмәт йөҙөнән беренсе тапҡыр башҡортса сығыш яһауы кәйефтәрҙе күтәрҙе. Үҙе район башлығы Казакбаев Фәтих Мөхәммәтйән улына бирәбез. Рәхим итегез. Районыбызда беренсе булып шәҗәрә байрамы үткәрелә. Халык депутаттарының Хайбулла район советы, район хакимияте, бөтен район хезмәткәрләре исеменнән һеҙҙә изгелекле һәм игелекле эш һөяр һәм ил һөяр, ер-һыу, туған тупраҡ ҡәҙерен белеп, үҙ памятниктарын үтеп. Хайбулла районы хакимияты башлығы Фатих Мөхәммәтйән улы Казакбаев ил һөяр һәм эш һөяр мәмбәттәрҙе шәжәрә байрамдары менән ихлас күңелдән ҡотлап, был байрамдың айырыуса килер быуындарҙы иманлы итеп тәрбиәләү йәһәтенән әһәмиәтлелеген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Арыу ағасын ҡоротмай ишәйә барыуҙарын теләне. Район хакимияты мәмбәттәрҙең иң йәш ир балаһы Илгизар Габитовтың исәбенә исемләп 1 миллион һум аҡса күсергән. Афарин! Хөрмәтле авылдаштарым, дуҫтарым, туғандарым, ҡорҙаштарым, Мәмбәт тарихында беренсе тапҡыр бына шулай рухи тормош өлкәһендә байтаҡ эштәр эшләнә. Бүгенге көндә Америкала, Германия, Башҡортостан Республикаһы Премьер-министры урынбасары Мидхәт Әхмәтхан улы Мәмбәтов та Мәмбәт тоҡомонан. Мәмбәттең 6-нсы быуын тоҡомо. Ул республикалағы иҡтисади һәм башҡа төрлө хәлдәр тураһында мәмбәттәрҙе таныштырып үтте. Сәхнәгә мәмбәттәрҙең ил инәһе Вазифа инәй Мәмбәтова күтәрелә. Яҡшы, ғүмер теләп, һаулыҡлар теләп, балалар йәшәһендәр, өлкәндәр, рәхмәт. Көтә уйғанда. Йөрөш. Үҙенең даһилы бәһлевандарына, яугирҙарына, батырҙарына, абруйлы уландарына затлы ҡоралдар, затлы кейемдәр бүләк итә торған булғандар. Ана шул халҡыбыҙҙың традицияһын дауам итеп, ошо байрамды үткәреүҙә бик күп ярҙам иткән ауылдашыбыҙ
Мидхат Рахматхан улына затлы кийим бүләк итәргә рөхсәт итегез. Әхмәт Шафиқ улы Карабаев Мақан авыл хакимияте башлыгы. Ошондай ук затты бүләкте күренекле якташтары Кадим Аралбаевка бүләк иттеләр. Таулыкайдагы шәҗәрә байрамын телевизордан күргәндән һуң, гәзиттә укып белгәндән һуң, миндә шундай уй туды. Бердән куаныч, күптән кирәк иде менә бундай байрамдар. Чөнки безнең быгаса үткәрелгән традицион байрамдар, теге рәсми байрамдар. Булар нигездә теге үстән төшерелде, күрһәтмә менән, билдәле сценарийлар менән үткәрелде. Бuna şəcərə bayramının məğənəhi menən, onun tarixi tamırları menən, bugünkü turmuşqa kərəkligi menən indi şol tikim xalq muhtaç ana şunday bayramlarga ekenligin, zarur ekenligin uylana yürünüm men. Şundan nihayet biz Kadim Aralbayev menən o'sha avulga qaytib yurgan vaqtda yetakchilar bilan kengashilib, aqaqallar bilan kengashilib, ana shu bizning Manbat shajarahi bayramini o'tkazmoqga degan fikr o'ylashib, kengashilib, mana shunday bir qarorga keldik-da, o'sha bayramni turmushga oshirishga bo'ldik. Şundan ikincisinden Manbat şajarahi bit ol ябай şajara түгел. Бик зур мәгънәһе булган, әһәмияте булган, үтә бай йөкмәткеле тарихи кумартқы, фәнни кумартқы. Ел районга авыр ел килде бит инде. Менә мин Өфенән машина менән сыкканда, Өфенән алып, Елайыр менән Баймак арасына тиклем ямгыр койды. Юл буе уйлап килдем, Хайбуллайла ямгыр бармы, юкмы? Чөнки газеталарда ла, радиоларда ла, районда килгән кешеләр дә бөтәһеле борсылып, бөтәһеле асан мәгънәһендә кайгырып, менә һаман ямгыр юк, касан була дигән нидәр менән килделәр. Фатих Мөхәммәдиян юлда каршы алгайны, мин әйтәм, ямгыр булдымы кисә төнне. Кисә һибәләп үтте, бөтенләй күңелгә икенче тойгылар, кичерештәр килеп инде. Шуннан бuna бүген дә күрәһегез, күшегеше бетте, халык күшекте. Әмма халык китмәй. Халык китмәй, шул тиклем канәгать. Әйтерһең, менә ошо байрамга инде бүләген табигать әзерләп куйган да, ана шуны биреп тора. Бик канәгать бер. Димәк, икмәк буласак, күңел буласак дигән фикердәмен. Mana ошо Хәсән Хөсәйн тигез булган диде. Ысыр мин беләм. Мәмәт авылында бүгінгі күнде 115 хужалык ханалай инде. Бүгінгі күнде 500-дән ашу халык яшай бұл Мәмәт авылында. Ел сайын яш туйлары үтеп тора инде. Өлкәндәр бик күп кына авылда, авылдың ардаклы хугышта катнашкандары, хаклы хезмәт ялында иптәштәр күп инде, авылдың хөрмәтле кешеләре. 21 ел бик күп авылдаштар хәрәк булган. Авылга инеп килгән ердә күргәнһегездер, без алар истәлегенә бик ней күреп куеп куйдык инде һәйкәл. Уның эргәһендә хугыш вакытында асыктан хәрәк булган 45 кешенең зыяраты. Бuna onda bir taşqa yazıp kaldırgan. Yaşlar ana şunu belhen, fahim alhan, asaqның näme ikeni, nинди qotusqыс ikeni belhen dip buna keskegene heykel koyduk indi. Avtori özübüzden Yaqtaş Sibaylykı. Büyük Vatan hoşuna 100'den aşu kişi gitken şu belekegene avuldan. Hazırki günde avulda şulardan 50'ge yakını hoştan aylanıp qaytmagan. Bularga heykel koyulgan, halk bularda yaktı iftarligin bir vaqt ala unutmay, seskeler halıp, bayramlarda, bütün bayram şularda ihtiram edip ihtiramdan başlanayındı. Yaşlarga kelgende avulda yaşlar büyük köp qala. Zakonlar nikahlar büyük köp. Bugün günde yıl hayın ötkərib turabız indi. Avulda şəxsi ediliş büyük zor.
göz aldı indi. Hunga yıllarda bigirek de yaşlardan mına şunday zor yurtlar tüzüp, oşu avulda tüplenip, tamırayıp kalıp ol bizim için şatlık. Problemalar elbette avuldan yeterlik. Bunda hav meseleha buna öyle hal etilgen, lakin ol tolahınsa hal etilip bitmegen. Şolayık buna yaş şahsi üytedüseler bigirek de bik aksa yağınan bik zor yardım gerekindi. Sudalarımı, kreditler, suda kreditler buna bugünkü günde bölüngen, bütün isimlikler verilgen, lakin yani Respublikanın aksa kilme sebeple o şurunga tutkarlanıp bileyindi. Bu meseleni bir april ayının höyleydi. Buna o yardım bolhayındı, yaşlarga büyük zor eteriş bolurun olma, şahsi yurtlarda tüzüp bütüge. Halk Buna hungu vaqtda yıllar ağırlaşkan hayın halk derrev tüdüy, halk birişmey. Ular yaşarga, işlerge zor dert kösmenen antalap durayındı. Buna şu sakın yardım bulhayındı alar. Bugün günde tüdürge, şunda tüplenlerge, balalar üstürge, balalar terbiyelerge bir antalış doğruydu bunda. Karon Haray folklor estrada türküm solisi Rasul Qarabulatov Мәмбәттәрҙең кейәүе. Eyda oğlum, buna şu yerlerde tüplen. Buğayı var. Buğayında bize ne var? Tavları var, tavlarında kıyığı var. Мәмбәт авылы халкы Мәмбәт шәҗәрәһенә инсценировка әзерләгән. Менә шулай шәҗәрә байрамы үзенең халыксан йөкмәткәһе менән халык фантазиясына киң мөмкинлек бирә. Иншалла килә елларда шәҗәрә байрамы тагы ла киңрәк таралыр. Буга шик юк, чөнки ул ысын халык байрамы. Batıp baran kala taşlarına, batıp baran teren uylarga, min bir kütüsüley uylarımdı, eydep baran kütü kuydarday. Мәмбәт атаның min kütüsühe, min ruhu күкшел таулардың, ак кылганда сыңлай, hak yazmışım, yıldır yalay yürek yarandı. İskendire kukte karagışı, salmak, katı kanat bağışı. Minde tulay, asal dalan yeni, minde ilay, babam bağışı. Baş kalanan kaytıp, hak dalana. Bir aunayhı ini, duygansı, uylar kütülsühe bulganınsa, uylar kütülsühe bulgansı,